Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Үсештә яңа юл, Алабугада газ моторында эшләүче тракторларны җыю планлаштырыла. Республикада шикәргә кытлык юк, сәүдә предприятиеләре ныклы контрольдә тотыла. Ижад канатландыра, Арчада ветераннар арасында Балкыш Республика фестиваленең зона этабы узды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов Дубайдагы ел сайын үткәрелә торган инвестицион форумда катнашты. Күргәзмә үзәгендә Татарстан Республикасы стенды да тәкъдим ителде. Экспозициянең төп темалары Идел Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу һәм цифрлаштыру. Кунаклар интерактив презентация, милли татар ашлары ял итү зонасы белән танышты. Рөстәм Миннеханов Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең туристик компаниясе җитәкчелеге белән очрашуда Татарстан икътисадының мөһим тармакларының берсе буларак туристлык турында сөйләде. Пленар өлештә Татарстан президенты махсус кунак буларак чыгыш ясады. Современный Татарстан – это один из ведущих промышленно развитых, научно-образовательных и инновационных регионов Российской Федерации с большим инвестиционным потенциалом. Форум для нас – это прекрасная площадка для презентации инвестиционных возможностей нашей республики, обмен опыта с зарубежными партнерами и налаживания новых контактов. Үсештә яңа юл, Алабугада газ моторында эшләүче тракторларны җыю планлаштырыла. Техника МТЗ Татарстан предприятиесендә җыела. Бу Минский заводы филиалы. Предприятие 18 модель машина җыя, тулысынча импортка бәйле запас-частьләр Россия һәм Белоруссиянеке. Мы производим 82.1. Это самый простейший трактор, который хорошо берут в ходу. Шен Тимер от 2 ел Россия һәм Белоруссия сәнәгать кооперациясының уртак җимеше. Двигателе Минскида эшләнә, светодиодлы техника безнең илнеке. Не очень габаритный, небольшой. То есть он как бы подходит для коммунальных услуг. Трактор кеше габаритлы, кечкенә булуы белән җайлы. Коммуналь хезмәтләр күрсәтү, кыршылыкта, фирмаларда куллану өчен бик тә уңайлы трактор. Җитештерү детальләре күп төрле. 7000гә якын запас часть бар. Барлык компонентлар җитәрлек. Санкцияларга каршы тора алалар. Завод эшендә үзлеклекләр булмаячак. Быел 5000 техника җыярга планлаштыралар. Аны арттыру мөмкинлеге бар. Не только Татарстан, как я сказал. Татарстанны гына түгел, Идел буе Урал федераль округларын, Крымны, гомумән Россия ихтияҗларын канәгатьләндерә алабыз. 200 миллион сумлык запас частьләр бар. Планда газда эшләүче тракторлар җитештерүне башлап җибәрү, экологик ягылык чыгымнарны киметергә мөмкинлек бирә. Хәзер двигательләрне сынау үткәрелә. Серияле рәвештә эшләтеп җибәрү быелга билгеләнгән. Ләлә Зайнуллина, Фирүзә Насырова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Акчаны үзебезнең илдә калдырырга. Татарстанда импортны алыштыру үзәге эшенең беренче 10 көнендә эшмәкәрләр 93 миллион сумлык продукция сатып алу өчен контракт төзегән. Мәйданчык республикада махсус эшли башлады. Ул эшмәкәрләр яңа икътисади шартларда үзара хезмәттәшлек элемтәләрен оператив рәвештә үзгәртеп кору өчен кирәк. Импортны алыштыруда продукция җитештерә торган предприятиеләр турында мәгълүмат бирү, элек чит ил компанияләр белән хезмәттәшлек иткән кешеләргә зур ярдәм. Барлык сораулар буенча тәүлек буенча эшләүче кайнар линия телефонына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Эшмәкәрләр өчен укыту семинарларда үткәрелә. Элемтә өчен телефон экранда күрсәтелгән. Сәүдә киштәләрендә югалып торган шикәр кымы яна барлыкка килде. Ни өчен сатуда шикәр булмаган? Хәзер аңа ихтыяҗ нинди? Хәбәрчебез кызыксынды. Сатуда шикәр булмый торды. Аңа ясалма кытлык туды. Моңа сатучылар да гаҗәпләнгән. Камерага ачыктан ачык әйтмәсәләр дә, элеккечә киштәләрнең шикәргә тулы җавапларын әйтәләр. Сатып алучылар да гаҗәпсенгән. При вас что ли сделали? А вот в том-то и смысл, что мы не предупреждали, мы так приехали. Ну тогда значит что-то изменилось у них. Хәл чынлап та үзгәрде. Республика икътисад министры Мидхәт Шаһихмәтовның әйтүенчә, март башыннан Татарстанда шикәр ихтыяҗы 2 тапкырга кимәгән.
Şeker bulmау satушыларны да хафага салды. Әйтик, Воронеж өлкәсендә монополия каршы хезмәт Россиянең ике зур тәэминатчысы арасында сүз куешу турында эш кузгаткан. Ведомство фаразы буенча, алар шекер җибәрүне ясалма рәвештә тоткарлаган. Татарстанда монополия каршы көрәшүчеләрнең шекер белән тәэмин итүче Агросила компаниясе бәяләренә карата сорау туган. Әгәр дә без җитештерү процессларының кыйммәтләнүе турында сөйләсәк, ел башыннан бу күрсәткеч 52%-ка кадәр арткан. Соңгы айда да шулай ук төрле товарларга, чималга, төрү материалларына бәяләр кыйммәтләнде. Бәяне киметергә туры килә, ул контрольдә тотыла. Холдинг төркәк белән тәэмин итүче компанияне алыштырырга, чималны зур мәйданнарда үстерергә ниятли. Әлегә Агросила хезмәткәрләренә монополия каршы федераль хезмәткә үзләре куйган бәяләрнең чыгымнарын расларга туры киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Лениногорскида Дамир Исламов белән хушлаштылар. Ул Донбассны саклау буенча махсус операция вакытында яукырында һәлак була. Газиз баласы янынан озак китә алмый, герой тәрбияләп үстергән ана. Аны сирәк күрдем, ә бүген соңгы юлга затам ди Саҗидә Вәлиәхмәтова. Мин гомерем буе улым белән горурландым, хәзер дә горурланам. Әйе, миңа бик авыр, бу минем өчен, безнең гаилә өчен аңлатып булмый торган зур югалту. Шундый улыбыз булу белән горурланабыз. Дамир үз гаиләсе өчен генә түгел, бөтен ил өчендә герой. 20 яшьлек өлкән лейтенант Дамир Исламов Украинадагы махсус операция барышында Луганск янында сугышка керә. Исламов экипажы 4 бронемашинаны юк итә, әмма бөтен экипаж һәлак була. К сожалению, гибнут лучшие. В первую очередь, потому что никогда не прячутся. Кызганычка каршы иң яхшылары беренче чиратта һәлак була. Чөнки Дамир Назарович бер качанда иптәшләре аркасына качмады. Лениногорскидагы мәдәният сарае герой белән хушлашырга килүчеләрне чак сыйдырды. Йөзләгән кеше, аларның күбесе Дамирны шәхсән белә иде. Ул көнне хәтта ир-атларның да йөзләреннән күз яшьләре тәгәрәде. Дамир запомнился мне. Дамир якты мәрхәмәтле булып искә калды. Авыр минутларда ярдәм итә алды. Батыр сугышчы хезмәттәшләре өчен тугры дус һәм иптәш иде. Дамир Казан танк училищесын тәмамлаган һәм контракт буенча хезмәт иткән. Батырлыгы өчен ул хәзер Россия герое исеменә лаек. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та гаиләгә кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерде. Мы всегда защищали себя и в Великую Отечественную войну, и сегодня, но еще и выполняем великую миссию помочь русским, помочь нормальным гражданам на Украине, Донбассе. Россия герое Дамир Исламов исеме Лениногорский шәһәренең бер урамына бирелә. Үз ватанын саклаган офицер намус белән бурычын үтәгән. Ул геройлар аллеясында Бөек Ватан сугышы ветераннары янында хәрби хөрмәт белән җирләнде. Мөршидә Җихан, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Казаннан азык-төлек беренчел кирәк-яраклар, кием салым тиелгән йөк машиналары ерак юлга кузгалды. 140 тонна гуманитар ярдәм Донецкий һәм Луганский халык республикаларында яшәүчеләргә таратылачак. Донбасска җибәрү өчен фура килеп җитүгә автотиягечләр эшкә керешә. Барысы да Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләргә бик кирәкле һәм вакытлы. Эш оператив рәвештә төгәл әзерләнгән схема буенча бара. Бер вакытта берничә фура машинасына йөк тиелә. Һәр машинага барлык төр товар тигез итеп бүленә. Чай, кофе, консервация рыбная, мясная. Чай, кофе, балык, ит консервлары, ярмалар, дөге, карабудай, борчак, башка беренче кирәк-яраклар. Моңа кадәр 5 фура машинасында ярдәмне озаткан идек. Гуманитар ярдәмнең төп тәэмин итүчеләре республика предприятиеләре, оешмалары, аерым эшмәкәрләр, иҗтимагый оешмалар. Менә без татар авыллары эшмәкәрләре форум үткәргән вакытта безнең бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре әйдәгез әле бездә җыелып конгресс исеменнән шушы кирәкле мохтаҗлыкларны җыеп, сатып алып, үзебезнең милләттәшләргә, анда Донбасста яшәгән кешеләргә дип шундый мөрәҗәгать булды. Аны купладылар. Әйтәсем килә, Татарстанда яшәүче халкыбыз монда читтә түгел. Һәр вакытта да безнең зур компаниялар, теге учреждениялар, эшмәкәрләр, шәхсән кешеләр шушы ярдәмне тәкъдим итеп торалар. Бу юлы Казаннан гуманитар йөк тиелгән 6 машина китте. Берничә көннән йөкне Донбасста каршы алачаклар. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Орча шәһәрендә Татарстан ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестивале уздырылды. Быел фестиваль Татарстан Республикасы ветераннар региональ иҗтимагый оешмасының 35 еллыгына багышланган. Тулырак Дине Нәҗметдинова сюжетында. Балкыш фестивале быел 10-нчы тапкыр уздырыла. Катнашучылар үз осталыкларын сәхнәдә күрсәтәләр. Барысы 5 район катнаша. Әлеге фестиваль беренче тапкыр 2012 елда уздырыла. Катнашучы бары ни 3 заявка гына җыела. Бүгенге көндә әлеге сан бермә-бермә артып, почта ящигенә 1000дән артык заявка кабул ителде. Мин һәр вакытта сокланып тыңлыйм, сокланып карыйм, гаҗәпләнеп карыйм. Шуның өчен дә киләчәге фестивальнең зур. Аны безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов непосредственно поддерживает тайны. Ул акчасын да бирә, мораль яктан да поддерживает. Инде оргкомитет, оештыру комитеты безнең дәүләт советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин җитәкли. Статус бик зур. Катнашучыларның сайланып алынган җырлары эчке халәтне күрсәтә, тамашачыларның күңел кылларын тибрәтә. Әлеге вакытта мин гримеркага юл тотам, чөнки әлеге бүлмәдә бизәнәләр, киенәләр һәм киләсе чыгышка әзерләнәләр. Киттек, карыйбыз. Минем янымда янәшәмдә Сөмбел халык фольклор ансамбле һәм белгәнебезчә сез концертны Балкыш фестивален ачып җибәрдегез. Ничек сезгә? Без бик шат. Монда бик теләп килдек. Инде без күптән катнашабыз. Безнең бу ансамблебез инде 86 елда угышты. Шуннан безгә 94 елда 1994 елда исем бирелде, халык исеме. Без менә шулай халык фольклор ансамбле булып әле дә йөреп торабыз. Аллага шөкер, менә бөтенебез дә бик шат. Катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Гала концерт 29 апрель көне филармония концертлар залында уздырылачак. Без сайлап бәя куеп утырабыз, ләкин концертларның барышлары буенча әйтәм, ул гала концертка гына сыйып бетәрләр микән алар. Шуның кадәр күтәренке булды, шуның кадәр мотор әйбәт яңгырашы Дина Нәҗметдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Тапшыруыбызны яңа басылган китапларга күзәтү ясаучы китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Ләлә Зәйнуллинга бирәм. Исәнмесез, яңа китапларга күзәтүебезне дәвам итәбез. Казан утлары журналы әдәби кафеда кисә китабы форматында чыккан Фирдәүс Хуҗинның Суслангерлар китабын тәкъдим итте. Әлеге басма 2000 дәнә белән басылган. Дөньяга кот очкыч афәте белән таралган Суслангер Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 10нчы китап. Китап авторы Фирдәүс Хуҗин Алабуга районы Илмәт авылыннан, бүген дә туган төбәгендә яши. Фирдәүс абый үзе Алабугадан килә алмау сәбәпле мине вәкил итеп җибәрде. Безнең гаиләбез өчен, Фирдәүс абый өчен, барыбыз өчен дә бик зур вакыйга. Абый үзе килә алмаса да үзенең фикерләрен, үзенең теләкләрен, үзенең куанычын белдерде. Балаларча куанды, әлбәттә. Улы кеше булгач инде бигрәк тә, язучы кеше булгач, иҗат кешесе булгач бигрәк тә тагын нәрсә кирәк язучыга, аның китапларының басылуы һәм китапларын яратып укуы кирәк. Кичәдә күп кунаклар, әдәбият белгечләре, язучылар катнашты. Хәл бит инде сугыш бара. Сугышка турыдан-туры җибәрмичә әзерлек үткәрергә дип, шушы Мари урманнарына алып барганнар, меңнәрчә кешене. Алар анда барганнардан соңнан берничә көннән соң үкенә башлыйлар, ничек турыдан-туры сугышка җибәрмәләр икән дип, гаризалар язалар, без сугышка китәргә телибез, ирек рәвештә, чөнки бу лагерда яшәү һәм янәсе хәрби өйрәнүләр үтү ул сугышка караганда да дәһшәтлерәк һәм куркынычрак булган. Фирдәүс Хуҗин үзенең Суслангер әсәрендә лагерда булган авылдашлары исеменнән вакыйгаларны, андагы вәхшилекне укучыга җиткерә.
Менә Фирдәүс Хуҗин гел шушы теманы алып барды да, дәвам итте һаман да. Аның кыска гына. Гадәттә бит инде без бер тема тапсак, бер вакыйга, аны зур итеп язарга яратабыз. Фирдәүс кыска әйтә, чөнки укучының вакытын кызгана белә ул. Суслангер бит Мәскәүгә барган чакта без инде очрашуларга бик ешер идек, автобуслар белән барабыз һәм Суслангер юлын күреп калабыз. Никадәр кеше аны күргән, аның әле изе бар, һаман да поезд юлларының һәм кемдер шуңа алынмаган. Фирдәүс Хуҗин шуны җырып чыкты шушы әсәрне. Теләсә кайсы мизгелдә Мариил урманнары ішінде урнашкан Суслангер ушлагері турындагы кытышкыч дөрислек Бийик Ватан сугышы бетеп, бик күп еллар узгач кына ачыла. Сугыш елларында Суслангерда 10 мең кеше үлеме фаразланса да, чынлыкта күпме язмышларның сындырылуы әле дә куркыныч сер булып кала килә. Андагы кеше мәйетләрендә аякларына сирәп чыгара торганнар иде. Менә дә ничектә аш калган, исән калганын мин һаман да аңлый алмыйм да. Әди менә марифатына киләләр иде, шушылар тирәсенә. Ризык белән киләләр иде, аларны күп җибәрәләр иде. Шунда этләр булган инде. Менә аларны китермиләр иде, алар да кай вакытта да шушы кыйма аша безгә биталар иде, шушы ризыкларын дигәндә. Bir yıl elek Kaldanlıkları jurnalı özünün kitapxanasından buldurgan idi. Kaldanlıkları kitapxanasından degan seriyani biz endi Nabira apa bilan bugungi kundagi eng populyar yozuvchilarning birisi Nabira apa bilan boshlab jiberdik. O'ylamagan kunim yo'q degan kitap bilan ham endi ul 2.60 sotilib bitgach 2000 tiraj. Biz endi bu seriyaning kerakligini ham endi chindan da o'quvchilarga qiziqli format bo'lganini angladik. Firdavs Xujin da bizning qiziqli asarlar ijod etib, ammo keyin qatlam o'quvchiga ismi belgili bo'lmagan kishilarning birisi. Aning mana shu Suslongir turundagi kitobi asarin bizning de tatar o'quvchilarini yetkazib keldi. Ham eng qizig'i shundan da bu tema bizning uchun adabiyot sevuvchilar uchun tansiq. Яңа китаплар белән танышу өчен көннән-көн мөмкинлекләр арта. Китап Клаб ресторанында язучы Ольга Иванованың 14-15 гасыр вакыйгаларын чагылдырган Бийик Урда китабы укучы хозурына чыкты. Китапта Туктамыш хан белән Аксак Тимернең бәрелеше, Алтын Урданың таркала башлау вакыйгалары бәян ителә. Тарихи басмада Туктамыш, Аксак Тимер, Җәләлетдин, Идегәй, Улуг Мөхәммәд, Мәхмүд кебек тарихи образларның язмышлары тасвирлана. Ольга Иванова Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәршат китапларыннан торган Казан ханбикәләр трилогиясе авторы. Иң авыры тарихи вакыйгаларны, шул мөхитне күз алдына китерү, тарихи образлар булып сөйләшергә, бөтен нечкәлекләре белән аларның киемнәрен тасвирларга, шәһәрләрне сурәтләргә кирәк булды. Укучы өчен ул кызыклы булып тоелгандыр. Тарихи вакыйгаларны мин җиңел тел белән сурәтләргә тырыштым, ди Ольга Иванова. Татарстан Фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Фаяз Хуҗин Ольга Иванованың китапларын укып, тарихи роман жанры белән кызыксына башлавын әйтте. Мин аның алдарак чыккан 3 китабын укып чыккан идем. Нурсултан, Сөембикә, Гәүһәршат, Казан ханлыгы чорындагы алар ханбикәләр. Шул тикле ошады ки, ул китаплар миңа. Аларга мин хәтта Фәнни Татарстан журналында рецензия бастырып чыгардым. Яхшы якларын күрсәтеп, бераз җитешмәгән якларын күрсәтеп, ә менә бу соңгы Бийик Урда дип атала торган китабы. Беренчедән ул калынрак, күләмлерәк, икенчедән шул тикле катлаулы чорга багышланган Алтын Урда чоры. Шул тикле яхшы белә тарихи чыганакларны өйрәнгән. Ольга Иванова хәзерге вакытта 5-нче романын иҗат итә. Чираттагысы 14-нче гасырда Алтын Урда чорында яшәгән төрки-татар әдибе Сәйф Сарайга багышлана. Әлеге әсәрне татар телендә язу ул әлбәттә мөмкин түгел, чөнки автор безнең рус телле шәхес. Чит телгә, инглиз теленә тәрҗемә итсәк һәм аны дөньяга танытсак, ул әлбәттә бик яхшы булыр иде. Китап безнең иң зур хәзинәбез. Шушы байлыктан мәхрүм калмыйк. Исән, имин булыйк. Қонақшылық мастерлары бәйгесінің 3-ші сезонына тіркәлу башланды. Бұйылғы бәйгенің үзенчәлекләре турында алдағы минутларда актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Азилия Батырхановаға тапшырам.
Исәмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстан туристик төбәк. Шул нисбәттән республикабызда эчке туризм үсешенә уңай шартлар булдыруга юнәлдерелгән кунакчылык мастерлары бәйгесе уздырыла. Бәйге турында Казан экскурсоводлар гильдиясе әгъзасы Раушания Миңнуллина белән әңгәмә корырбыз. Исәмесез, Раушания ханым? Хәерле көн. Иң элек әлбәттә инде бәйгедә кемнәр катнаша ала? Шул турыда, шул сорауга җавап табыйк әле. Бу бәйгедә әлбәттә бөтен кеше, сәяхәт итәргә яратучылар да, студентлар да, инде гомерен шушы туризмга, эчке туризмга багышланган бөтен туристик фирмаларда, экскурсоводларда, ресторанда эшләүчеләрдә, ательеларда, санаторийларда эшләүчеләрдә барысы да, яисә менә хәзер бит инде безнең экологик маршрутлар, авыл хуҗалыгын үстерү, глэмпинглар, менә алар барысы да катнаша ала бу конкурста. Искиткеч, димәк инде һәркем кем тели кунакчылык мастерлары исеменә лаек була ала. Кунакчылык осталары ул президент, Россия президенты, Россия мөмкинлекләр илле платформасының бер проекты. Анда проектлар күп. Россия лидерлары, топ-блок, инде студентлар өчен, бөтен кешеләр өчен менә кунакчылык осталары әлбәттә эчке туризмны күтәрү, Россиянең туристик потенциалын үстерү, эчке туризмны югары дәрәҗәгә күтәрү, менә шушы. Һәм инде әлбәттә һәрбер җирдә үзенең осталары бар, һәрбер төбәктә. Ул экскурсовод булсымы үзенең авторлык турлары белән менә барысында менә шушыларга төбәлгән оештыручылары, менә ул 2 сезон үтте инде. 2 сезонда быел 3нче сезонга старт бирелде. 2 сезонда безнең 73 төбәктән 139 җиңүче. Аларга үзләренең проектларын масштаблар өчен мөмкинлек булды. Остазлар билгеләнде. Менә мәсәлән, аның бер туры бар икән, ул бөтен Россия төбәкләрендә дә аны үткәрә ала. Шулай ук акчалата, бүләкләр инде кемгәдер 500 мең, кемгәдер күбрәк, шулай акчалар бирелде. Һәм инде әлбәттә 25 кеше Сколково мәктәбендә укырга керде. Һәм инде 49 кешегә төрле төбәкләрдә эшләр өчен мөмкинлекләр бирелде. Димәк, моның инде чыгарылыш кешеләрне дип әйтәйек, җиңүчеләргә аның инде әлбәттә шушы моментлары җәлеп итә алдык дип уйлыйм. Хәзер инде менә нәрсә эшләргә кирәк әлеге бәйгедә катнашу өчен? Бәйгедә катнашу өчен әлбәттә 5 апрельгә хәтле теркәлергә кирәк. Аннан соң безнең этап буенча апрель аенда булачак тест үтү. Тестта Россиянең син географиясын беләсеңме? Әдәбиятны, һәм инде закон, туризм турындагы кануннарны, законнарны беләсеңме? Барысын да тикшерәләр. Әгәр дә син үтә алсаң, югары баллар алсаң, эссе язасың, һәм барысына да җавап бирсәң, инде шушы сорауларның инде этапларын үтсәң, сине ярым финалга чакыралар. Быелгысы конкурс нәрсәсе белән аерыла. Бердән, һәрбер төбәктә, 75 төбәктә 110 безнең кунакчылык вәкилләре булдырылды. Мәсәлән, мин, безнең Татарстаннан Ләйлә Гомәрова, без инде менә шу конкурс турында сөйлибез. Һәм инде нәрсәсе белән аерыла 4 юнәлеш. Бу менеджерлар яисә югары дәрәҗәдәге идарәчеләр өчен, санаторийларның, рестораннарның, һәм инде хәтта комитетларда эшләүче, туризм комитетларында эшләүчеләр өчен дә. Икенчесе, ул стартаплар, идеялар бар икән, яңа идеяларың, аны үстерә аласың. Өченчесе, менә студентлар өчен, студентлар, яшьләр 35 яшькә хәтле, бу юнәлеш шикләнгән 35 яшькә хәтле яшьләр, алар үзләренең проектларын булдыралар һәм аны яклыйлар, 1,5 миллион хәтле грантлар ота алалар. Һәм инде 4нче юнәлеш ул территориялар үсеше. Анда инде менә үзебезнең Татарстанда авторлык турлары бар икән, минем үземнең инде әзер, менә шулай аерылабыз. Һәм тагын берсен әйтәсем килә, әйтергә оныткан, менә иң зур бүләк дип әйтәм инде, бу беренчедән шу командада эшләү, бик күп танышларыбыз бит инде хәзер инде үзебезнең коллегаларыбыз туризм өлкәсендә, һәм инде безгә бүләк бирделәр. Россиянең теләсә кайсы төбәгенә безгә бер атналык сәяхәт. Ул инде бүләк булды, анысы да бик кызыксындыра. Искиткеч, димәк инде тамашачыларыбызны җәлеп итә алганбыздыр дип уйлыйбыз. Димәк 5 апрельгә кадәр гаризаларны тапшырырга һәм инде әлеге бәйгедә катнашу мөмкинлеге бар. Барыгызны да чакырабыз һәм бергә очрашырбыз. Финалда җиңүчеләр булырбыз Татарстаннан. Бик зур рәхмәт, Раушания ханым. Мин сезне кабаттан коллегам Ания Гыйбадуллинага тапшырам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.